Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 18 июне шәршәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль Газа сызыгының төньяк көнбатышында ярдәм көтүче 30дан артык фәләстинлене үтерде. Басып алучы көчләр кичә ярдәм тарату нуктасында җыелган һәм чарасыз рәвештә ярдәм эзләүче кешеләргә карата ут ачты. Израильле көчләр Газаның көньягындагы Хан Юнус һәм Рафах шәһәрләрендә азык-төлек көтүче фәләстинлеләрне дә танк ядрәләре, автоматлар һәм кешесез һава аппаратлары белән утка тотып, 60тан артык граждананы үтерде һәм якынча 200-ен яралаган иде. Төркия парламенты Газада дәвам итүче геноцидны, төбәктәге киң күләм хәрәкәтләрне һәм Иранга каршы һөҗүмнәрне кискен гаепләп карар кабул итте. Шәршәмбе көнне рәсми газетта басылып чыккан белдерүдә депутатлар Израиль режимының дистәләгән еллар буе оккупация, систематик көч куллану һәм Газада меңнәрчә кешене үтергән бомбалаулар аша кешелеккә каршы җинаять кылуын әйтте. Алар шулай ук Израильнең Иранга каршы һөҗүмнәрен провокатив һәм хәвефле дип бәяләде. Кеше хукукларын яклаучы төркем Израильнең Иранга һөҗүмнәрендә кимендә 585 кешенең үлүен һәм 1326 кешенең яралануын фаразлый. Вашингтонда урнашкан оешма үлүчеләрнең 239-ның гражданлы, 126-сының иминле хезмәткәре булуын белдерә. Иранның дүшәмбе көнне ясаган соңгы ачыклавында исә илдәге үле санының 224, яраланучыларның 1277 кеше булуы әйтелгән иде. Израиль сишәмбе көнне Иранның Хатам әл-Анбия үзәк штабының яңа билгеләнгән җитәкчесе Али Шанданины үтерелүе турында хәбәр итте. Аны берничә көн элек кенә югары дини лидер Али Хаманей әлеге вазифага куйган иде. Шатмани Иран армиясының хәрби стратегиясен билгеләү, ракета һәм дрон һөҗүмнәрен раслау, сугыш операцияләрен җитәкләү кебек вазифалар өчен җаваплы иде. Ул узган атнада Израиль һөҗүме нәтиҗәсендә үтерелгән генерал-лейтенант Гулам Али Рашидның урынына билгеләнде. АКШ башы Дональд Трамп Иранның дини лидерына каршы сөйләүләрен җитди рәвештә арттырды. Ул социаль медиада Америка Кушма Штатларының Али Хаманейның кайда булуын белүен, тик аны хәзергә үтермәячәген җиткерде. Трамп тагын бер язмасында Иранның шартсыз рәвештә бирелүен таләп итеп, Израильнең Тәһран идарәсе һәм Иранның атом төш объектларына һөҗүмнәренә АКШның кушылуы мәсьәләсендәге сорау билгеләрен арттырды. Бу соңгы хәбәрләр иде. Бер төймәнең бер хәрәкәте яки бозылуы бөтен нәрсәне үзгәртергә мөмкин. Шушындый бер дөньяны күз алдына китерегез. Ихтимал, фильмда яисә сериалда күргәнсездер бәлки. Энергия өзелгәннән соң таркалган җәмгыятьтә исән калырга тырышкан кешеләр. Электр өзелмәгән илләрдә яшәүчеләр өчен электр нәкъ без сулый торган һава кебек. Шул чаклы даими. Сез аны сизмәдә каласыз диярлек. Кешеләр аның белән ашарга әзерли, җыштырып чистарта, машиналарны эшләтә, хәтта ишекләрне ача. Электрның өзелүе мондый җәмгыятьне параличлый ала һәм бер мизгелдә алга киткән ас кырмалары белән горурланган урыннар үзен сәер рәвештә әзерлексез хис итә. Шушы тормыш юлы юкка чыккан чакта нәрсә буласын? ТРТ глобаль подкастларыннан энергия системасы таркалган очракта исемле бүлеген тыңлыйсыз. Бу язма тәкрар. ТРТ глобаль подкастларыннан энергия системасы таркалган очракта исемле бүлеген тыңлыйсыз. Бу язма тезмәбездә ТРТ глобаль мәкаләләре тәкъдим ителә. Бүгенге чаралышыбыз Атна Ганибековичның 2025 елның июнь айында чыккан фантастика белән рухландырылган чынбарлык энергияның җимерелүе исемле язмасына нигезләнеп әзерләнде. 2025 елның 28 апрель көнне Испания, Португалия һәм Көньяк Франциянең Иберия ярым утравында тулысынча электр өзелде. Бу Авропаның соңгы чордагы иң зур электр өзелүе булды.
бар нәрсә 20 сәгатьтән күбрәк туктап калды. Телекоммуникация, транспорт һәм башка мөһим хезмәтләр. Өзелүнең төгән сәбәбе әле дә тикшерелә, ләкин бу хәл Испаниядәге Off-World 2022 елдагы сериалын искә төшерде. Сериалда кояш давылы челтәрне тармар итә һәм 5 кеше заманча уңайлыкларын булмаган дөньяда исән калырга тырыша. Шунысы кызык, белгечләр Испаниядәге электр өзелүдә кояш энергиясенең тәэсирле була алачагына игътибарны юнәлтә. Off-World'ны әзерләүчеләр шын нәрсәне алдан күзалладымы әллә? Очраклы идеме, югыйсә киләчәгебез белән бәйле тетрәткеч күзаллау идеме? Тулысынча электрлы җәмгыятьләрдә зур күләмле энергия өзелүләр яңа бер нәрсә түгел. 2019 елда Аргентинада һәм Уругвайда бер төзекләндерү хатасы 50 миллион кешенең бер көн буе утсыз калуына сәбәп булды. 2003 елда Италиядә 57 миллион кеше челтәрдәге чылбыр җитешсезлеге аркасында электрсыз калды. Шушы ук елда Көнчыгыш Канада һәм АКШ Төньяк Америка тарихының иң зур электр өзелүен яшәде. Без бүген электрга тагын да күбрәк бәйле. Эш, сәламәтлек саклау, элемтә һәм хәтта мәгариф. Шуңа күрә электр өзелүенең йогынтысы тагын да зуррак, күпкә зуррак. Авропадагы иң камиллашкан челтәрләр дә хәтта бозылганлыкка яки һөҗүмнәргә каршы әзер түгел. Булуы мөмкин сәбәпләр нәрсәсең? Трансформаторлар һәм башка мөһим критик аскырмалардагы механик бозылганлыклар энергия өзелүгә юл ача. Фақат арта баручы давыллар, су басулар, урман янгыннары, чектән тыш эсселек һәм җитүтрәүләр кебек табигый афәтләр аскырмага физик зарар китерә. Моның бер мисалы 2021 елдагы Техас бураны. Бер артлы булган 3 буран җир һәм газ станцияләрен туңдырды. 4 миллионнан күбрәк үй һәм эш урыны көннәр буе электрсыз калды. Климат кризисы аркасында табигать афәтләре тагын да ешрак һәм кырыс хәлгә әйләнгән саен электр өзелүе дә күбәя. Фақат чиста энергия чыганакларының бу проблемага чишелеш була алачагын уйласагыз да, кайбер белгечләр бөрек фикердә түгел. Испания Авропада яңартыла алынган энергиядә лидер вазгыятта. Электрның яртысыннан күбрәген кояштан һәм җилдән тәэмин итә. Фақат белгечләр бары тик җил белән кояшка гына бәйле булуның тотрыксызлык тудыра алачагы мәсьәләсендә кисәтә. Мондый энергия челтәрләре дулкынлануларга тагын да сизгер һәм газ, гидроэлектростанциялар яки батарейкалар кебек кинәт өзелүгә шул ук мизгелдә чарасын күрә алачак резерв чыганаклар белән куәтләндерелергә тиеш. Кайберәүләре Иберия ярым утравындагы соңгы электр өзелүнең дә шушы сәбәп аркасында булуын уйлый. Хәзергә кадәр уртаклашылган мәгълүматлар проблеманың Испаниянең кояш энергиясе эшләп чыгарылуы интенсив булган көньяк-көнбатыш төбәгендә башлавын күрсәтә. Электр өзелүе кояш иң югары ноктада булган төшке вакытта була. Кояш һәм җил станцияләре эшләп чыгарган кинәт һәм зур микъдардагы чиста энергия Испания электр системасында шок эффектын тудырган булуы мөмкин, чөнки саклау куәте бу дулкынлануларны эшкәртәчәк кадәр җитәрлек түгел иде. Яңартыла алынган энергиягә күчү şirketләрнең челтәрне стабилизацияләячәк технологияләргә капитал салуын зарур кыла. Тискәре очракта көтелмәгән өзеклекләр дәвам итәчәк һәм электрның кабат килүе тагын да кыенлашачак. Башка бер шешелеш челтәр бәйләнешләре. Күрше илләрнең челтәренә тоташу. Мондый өзелү вакытында бу бәйләнешләр өстәмә энергия тәэмин итеп челтәрләрне баланслый ала. Иберия ярымутравы Авропаның калган өлеше белән бик шикләнгән бәйләнешкә ия булганы өчен изоляцияләнгән вазгыятта. Шуңа күрә кайбер белгечләргә күрә нормаль гадәти тормышка кайту тагын да озакка сузылды. Башка рисклар да бар.
Кибер янаулар. Enerji Sert'ка күрә, 2020-2022 еллар аралыгында энергия системаларына каршы кибер һөҗүмнәр 2 мәртәбә арткан. 2015 елдан бирле Европаның электр аскырмасына 48 уңышлы һөҗүм оештырылган. Испания бу соңгы өзелүдә хакер ихтималын чыгарды, ләкин янау чын. Zero Day кебек сериалларда язылган сценарий шушы рәвешле. АКШта 1 минутлык электр өзелүе һава майданнарын, хастаханәләрне һәм хәтта ашыгыш ярдәм хезмәтләрен параличлый. Сериал хакерларның һава һәм җир өсте транспортын тормар итеп, бөтен электрлы системаларны япкан булса, бер үк вакытта һәркемнең телефонына янау хәбәрләрен җибәрүен аңлата. Моннан тыш, 2019 елда күрсәтелгән The Collapse француз мини-сериалы шушы сорауга җавап эзли. Энергия системасы иртәгә таркалган очракта планетага һәм җәмгыятькә нәрсә булыр? Бу сериаллар фантастика булса да, алар ачып салган зәгыйфлекләр, кемчелекләр бик чынлыкчы. Испаниядагы электр өзелүдән бары тик 1 айлык Авропа Берлеге ватандашларына 3 көнлек ашыгыш ярдәм комплектына ия булуын киңәш итте. Су, азык-төлек, дару, саф акча, фонарь, шырпы, зажигалка, мөһим документларның ксерокопиялары һәм 1 радио. Бу чакыру Авропа Берлегенең яңа авырлыкларга каршы әзерлек стратегиясының бер өлеше. Кайберләр бу мәсьәләдә күптән әзер. Вена ватандашларын мәгълүматлы кылу өчен электр өзелүләре һәм чаралар исемле подкаст тизмәсен әзерләде. Финляндия исә көннәр буе шыдый алган алмаш энергия системаларына инвестиция кертә. Әмма электр өзелүе тулысынча начармасын. Бәлки дә качагында безгә тәнәфес ясарга кирәк. Испаниядагы электр өзелү вакытында кешеләр вакытларын күбрәк тышта, ачык һавада уздырды. Экран юк, шау-шу юк. Бәлки дә фильмнар ялгышы. Бәлки электрның бетүе хаоска китергә мәҗбүр түгел. Бәлки дә әкренәю һәм яңадан багланыш урнаштыру өчен форсат. Язмабызның ахырына якынлаштык. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Язмабызның киләсе бүлегенә кадәр исән-имин булыгыз. Энергия системасы таркалган очракта исемле бүгенге подкаст язмасы ТРТ Балкандагы мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Ногайча нәсихәтләр. Hürmetli tınlauşçılarımız, bu yuma Hazreti Peygamber'in bazı mucizeleri baresinde söz bardıramız. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den bizge yetken aleyhissalatü vesselam hadislerde aytılgan bereket baresinde körsetülgen mucizelerden birinci bir misali tömöndökü hadis bolgan. Nav aytılgan mucizedi basta Buhari Müslim degen Abraylı ekalim en baska tanıngan Tura hadis kitapları birge kabar bergenler. Hazreti Peygamber'den aleyhissalatü vesselam
Zeynep anamızban toyunda Peygamberga aleyhisselam hizmet etken Enes'in radıyallahu anh anası Ümmü Süleym Allah razı olsun olardan bir eki uğuz hurmadı mayga kosup kavurgan. Bir kişiye kapka kuyup ulu Hazreti Enes ben Peygamberga yibergen aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz dağı aleyhisselam Hazreti Enes'ke radıyallahu an nav kepte buyurgan. Medine'de yaşagan nav ademdi em nav ademdi bir de kimge yoluksan berisini bizge şakır. Enes radıyallahu an aytılgan ademler kasında kimdi körse em şakırgan. 300 geçe sahabe kelip suffe degen yerdi em Peygamberdin üyünü aleyhisselam er yaklardı tolturgan. Peygamber aleyhisselam kelgen sosu konaklarga onar halka bolup olturunuz dep buyurgan. Soňu mübarek kolunu ol azakay as üstüne sala verip dua kılgan. Artından konaklarga aşanız dep buyurgan. Beri sosu 300 adem, so az astan aşagan. Berisi em yegen son, Peygamber aleyhisselam, Enes'ke radıyallahu an, endi sıpradı cıyıp, kötör dep emir bergen. Enes em ol zaman radıyallahu an, sosu astı salgandama, ya kötörgön vakit ba, köp ekenin bilmedim, degen sözünü aytkan. Endi sosu yerde eske bir sorav keliyek bolsa, nav aytılgan mucizedin tuğralığın kaytıp biliyek, belki onu uydurganlar degen bir şek bolsa, alimler bek kengeytip, aşıklap, yavap bergenler. Sosu yavaplarından bir kesegi nav bolgan. Şu aytılgan mucizeler Peygamberdin bir neşe aleyhissalatü vesselam körsötken mucizelerinden en abraylıları bolgan. Kaytıp boladı desek, bek köp sahabe betten berkitilip bizgeşe eş avusbay kelgenler. Sahabe dey Tuğra sözlü, em Tuğralıkban ataklı mübarek bir yamagat, bir zattı kabar berse, sonun Tuğralığında asla bir şek bolmagan. Sahabede yamagattın bergen kabarına em, bek Tuğra bolgan sebep, din ilminde mütevatir degen bir at berilgen.
Ene sosu mucizeler mütevatir bola berip ta bizge kelgenler. Sahabedin yükönleri, en abraylı alimleri, Allah razı olsun olardan, kaş yollarman ayta verip, özlerinden artta kelgen, tabiin dep bilingen, mübarek ademlerge avustırmay bildirgenler. Tabiindin bek abraylı yüzlögön alimleri, arttan kelgen insanlarga tab üşünlöy mütevatir su aytılgan mucizelerdi bäri halkka bildirgenler. Sonda Buhari em Müslim degen köp abraylı sıylı hadis alimleri em baska tanıngan Tura hadis kitapları Paygambardın sözlerini aleyhisselam anane degen yolman hadislerdin ta bastan kelgen yollarına aytıp aytkanlardın atlarını erbirevini bir yazıp arttakı zamanlarga ta bizler geçe yetkergenler. Ene sosu sebepten ta ol zamandan sozulup nav vakit kaşe yetken paygamber mucizeleri aleyhisselam kaytıp bilsek eş karıspay sosunlar bizge kelgen degen bir şey esimizge kelse eş bağısı bolmagan. İnşallah keliyek yuma başka mucizelerde em aytudu nasip kılsın Kudayımız Hak Rahman. Sağlık bankalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tamaşar, Türkiye Avazı Radyosu'dan Tatar türündeki topçuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska dolkının 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığla koşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Kazan vakıtı bilen saat kişki 8. ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 w.trt.dinna.com internet sahifesi oşa Vot West Radio kanalından tığlaylasız. Әлеге biz sizinle bilen soğulaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.